Добрый день, дорогие друзья и сәнмісіз қадірлі достар. Мы приветствуем вас на торжественной церемонии открытия 20-го фестиваля детской, юношеской и молодежной прессы «Алтын калям». Победители нашего фестиваля, обладатели гран-при по льготных основаниях поступали в университеты. Я думаю, что это будет так и в этом году тоже, хотя тоже условия постоянно меняются и становится все сложнее вот эти льготы наши отстаивать, но тем не менее мы, думаю, что договорились. К сожалению, журналистика, современная журналистика, она находится в кризисе, я вам сообщаю об этом. И высшее образование... не испугаетесь. Я про другое. Высшее образование это отражает. Правду и только правду. Соблюдать права и интересы своих героев и читателей. Быть достоверным. Сохранять независимость точки зрения. Подвергать анализу факты. Стимулировать открытые дискуссии. Стремиться делать материалы интересными и актуальными. Освещать новости всеобъемлюще и пропорционально. Всегда действовать по совести. Кто согласен с этими 9 принципами, присоединиться к ним вместе с нами и произнести громко «Обещаю». Менә бүген алып бардылар урыс телендә күбрәк сиңа игътибар иттеңме? Татар телендә куштылар бит инде. Шул җитә дип уйлыйсыңмы? Ничек менә ул бераз кыюсыз җитәсең, нәрсәгә ул бәйле? Анардан да түгел инде теге татар телендә алып баралар, елдан-ел күтәрелә бара бит инде татар теле. Менә Син ничә шулай уйлыйсың инде? әйе. Һәр күп кенә кешеләрдә теге значоклар киеп бери татарча сөйләшәм дип. Алтын каләмгә теге елны килгән беренче тапкыр, шул беренче килү бигрәк инде урысчалап әйтәм була теге суматоха иде. Шундый ахырга шулай уңайлы булып китте, бер гаилә шикелле нәрсә кирәк шуны бирәләр инде. Менә быел да җиңүнең Бүлектәсең. Мен татар журналистикасында җиңүнең 70 еллыгы буларак шунарга мәкалә язган үземнең әбием турында. Һәм узды миндә Аллаһка шөкер. Кара ул сугыш темасын бик күп язалар бит инде. Булат. Ул сине үзеңне яшь кеше буларак аптыратмыймы? Аптыратмый бердә, чөнки минем үземнең теге әбием бабам сугышта катнашмаса да, алар шахтада эшләгәннәр, бабаем минем ударник труда булган. Ну, шулай уңайлы тема минем Нигә син өчен. журналистиканы шулай дип язалыйсың инде? Ну, ул гына түгел, журналистикада күп әйбер, аны һәрберсен яздырга тынсаң язып бетереп булмый. Нинди ниятләр белән киләсең монда? Алла теләсә, теге иң зур теләгем инде гран-при. Хәзер дә шулай гран-при ияләрен без инде үзебезнең иҗади имтиханнардан азайтабыз. Андый имтиханнар безнең хәзер 2. Ягъни алар 2 имтиханнан 100 балдан 200 бал алалар автомат рәвештә. Әгәр син 2 Гран-при алган кеше. әйе, Мәктәптә мәктәптә татарча русча кешеләргә гран-при бирелә. әйе, 2 якка да һәм алар гадәттә гран-при ияләре берни проблемасыз керә. Егетләрне бу гына кызыксындырмый яхшы, егетләр әз барыбыз. Әлбәттә бу гына кызыксындырыр. Үзгәрәме менә гомумән язучылар, аннан алтын каләм аша журфакка килүчеләр? Үзгәрә, ләкин Интернет социаль сетьләр һәр вакытта да уңай дип әйтмәс идем мин. Аларның әлбәттә карашлары киң, әлбәттә алар теге яңа технологияләрен белә, әлбәттә алар информацияны бик тиз таба алалар. Алар мәгълүмати яктан шактый бай коралланган, ләкин икенче яктан алар теге безнең әдәби мирасыбызны яхшы үзләштермәгәннәр. Ничектер шушы культура базасы бик ныклы түгел. Biz менә шуны инде университетта бер кадәр тагында төзәтебрәк, үзгәртебрәк. Монда 32 бала катнаша татар матбугатында. Татар матбугатында гына гомумән катнаша 120 бала. Беләсең, быел юнәлешләр бик күп. Чөнки татар матбугаты бар, рус матбугаты бар, телевидение бар, радио бар, шулай өстәле пиар юнәлеше. Аларда да татар Юк, аларда андый бүленеш юк. Ул бүленеш бар фәкать матбугатта гына. Монда фәкать татарча аралашу, чөнки әгәр дә әле андый баланың күргәне юк, русча сөйләшкән, татарча аңламаган, үзе татар булган. Чөнки ул монда коллектив белән уртак тел таба да алмаячак. Чөнки башкалар шул бер кеше рус телен белә дип кенә татар телен белми дип кенә алар рус теленә күчмәячәк. Алар барыбер эшләргә килгәннәр Алтын каләм фестиваленә татарча туган телләрендә. Әйе, шундый ния белән килгәннәр. Чөнки бит инде яшьләр министрлыгы, хәзер яшьләр министры рус теле әфәнде шуңа күрә әйтәләр, яшьләр министрлыгы үткәргән чаралар инде руслаша кебек. Алтын каләмгә бу тәэсир итмәгән. Мен һәрхәле инде Алтын каләм тирәсендә катнашып булган кеше буларак, министрлыгы алышынганнан соң ниндидер Алтын каләмдәге сәясәтнең тел ягына үзгәрүен алай сизмәдем.